1977 елда Казан кирмәнендә археологик тикшеренүләр нәтиҗәсендә Сөембикә манарасы янында хан сөякләре табылган. Белгечләр әйтүенчә, бу сөякләр 1467 елда вафат булган Мәхмүд хан һәм 1518 елда үлгән Мөхәммәд Әмин ханныкы. Күп еллар җитәкчелек бу сөякләрне җирләргәме, юкмы дип фикерләшә. Бүгенге көнгә кадәр менә бу бина, әлеге бүлмә, хан сөякләренә кабер, менә бу тартмалар ләхет булып тора. Татарстан Фәннәр академиясының археология институтының археология музее мөдире Асия Мөхәммәтшина сүзләренчә, хан сөякләре тиешле дәрәҗәдә саклана. По хранению именно антропологического материала черепа хранятся в индивидуальной коробке, в данном случае в верхней части мы... Антропология материалларын саклау тәртибенә караганда, ханнарның баш сөякләре аерым картон тартмаларда, калган өлешләре зурлыгына карап аерым тартмаларга урнаштырылды. Саклагыч, саклык системасы һәм янгын сүндерү системасы белән җиһазланган. Безнең тарафтан барлык саклау кагыйдәләре тиешле дәрәҗәдә үтәлә. Тартма эчендәге сөякләр җәмәгатьчелеккә күрсәтелергә тиеш түгел, билгеле. Шуңа күрә без сезгә бу тартмаларны ача алмыйбыз, әмма ышандырып әйтә алабыз, бу тартмаларда чыннан да хан сөякләре урнаштырылган, ди Асия Мөхәммәтшина.